Исемесіз Шершембе 6 декабрь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфоляны таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанда бума ютел белән авыручылар саны арта. Ул кискен йогышлы авыру. Ни сәбәпле һәм әлеге шир кемнәргә тизрәк йоган? Бу хакта тулырак. Рания Абдрахманова. Социаль ипотека буенча торак алучылар өчен шатлыклы яңалык. Хәзер фатирлар ремонт белән генә түгел, җиһазлар белән дә тапшырыла. Бу кухонный гарнитурда без салучы торган җиһазды урнаштырдык. Отдельный духовой шкаф и отдельный варочный панель куйдык инде. Зәвыклы һәм заманча фатирны беренчеләрдән булып Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Кайт әйдә, кыш бабай. Безнең телеканал яңа ел мюзиклын төшерә башлады. Үзенчәлекләре турында Лиана Бахтиева. Татарстанда бума ютел, коклюш белән авыручылар саны 1300-гә җитеп килә. Бу былтыргы белән чагыштырганда 160 тапкырга артыграк. Иң соңгы саннарны бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсендә хәбәр иттеләр. Бу үзгәрешне берничә сәбәп белән аңлаталар. Әйтик, ата-аналарның сабыйларына прививка ясатмавы, аны бала кичкенә чакта 1 яшькә кадәр кудатырга кирәк. Шулай ук 2 ел дәвамында ковид пандемиясе дә йогынты ясаган. Ни өчен бума ютел гадәти иткерүдән куркыныч, аларны ничек аерырга һәм коклюшны нигә 100 көнлек авыру диләр? Рания Абдрахманова тулырак сөйләр. Яшел Үзәннең балалар сырхауханәсе. Менә бу 14 яшьлек кыз ай буе мәктәпкә йөрмим ди. Ноябрь башында авырый башлый. Туктый алмыйча йөткерә. Был очень сильный кашель. Бик нык йөткердем. Ютел шул дәрәҗәдә көчле иде, сулыш алып булмый башлады. Кыз табибка киләм. Ул исә бу бума ютел түгел микән дип шикләнә. Анализы әзер булгач, диагнозы раслана. Коклюш булып чыга. Недавно у меня здесь болело, когда я кашлял. А сейчас нет. Татарстан сырхауханәләренә авырулар охшаш билгеләр белән килә. Күбесе салкын тигән дип уйлый. Вообще все прививки делали, какие положено. Прививкалар ясатылган инде, әмма шир барыбер йыгарга мөмкиндер. Коклюш, бума ютел, татарча, ул кискен йогышлы авыру. Күбрәк балалар арасында очрый. Бигрәк тә бу бик кечкенә балалар арасында 1-2 айлык яшьтәге балалар арасында бигрәк тә ул авыр формасында үтәргә мөмкин. Авыруга каршы туру өчен иң әйбәт чара дип вакцина санала. Вот именно эту вакцину мы делаем деткам 4 раза. Она создает иммунитет от коклюша. Бума ютелгә каршы прививканы балага 3 ай, 4 ай ярым һәм 6 айда 3 тапкыр рәттән ясыйлар. Шуннан соң аның әлеге йогышлы ширгә каршы иммунитеты формалаша. Недаром коклюш называют 100-дневным кашлем. Кече яшьтәге балаларга антибиотик биреп излегүне булдырмыйча калырга мөмкин, әмма бу бала йөткерүдән туктаячак дигән сүз түгел. Юктан гына бума ютелне 100 көнлек йөткерү дип атамыйлар бит. Антибиотик ишеп авыруның таралуын киметергә мөмкин, тик ул тиз генә бетмәячәк. Бума ютелнең төп билгесе ул янәк формасында ютел. Урысча әйткәндә приступообразный кашель. Менә бу янәк йөткерү булганда бите баланың кызгара, хәтта зәңгәр төстә дә булырга мөмкин. Зок соламасы. Бума ютел юктырганнан соң аның беренче билгеләре 7нче көнгә күренә башлый. Авыруның беренче атнасында ул ОРВИ симптомнарыннан аерылмый. Борынга тымау төшәргә мөмкин, кайчакта температура күтәрелә ди табиблар. Алаларда һәм яшүсмерләрдә бума ютел башкача уза. Кешенең яше зуррак булган саен авыруның билгеләре дә азрак. Бердән-бер симптом озак вакытка сузылган йөткерү булырга мөмкин. Аның белән авырулар табибларга мөрәҗәгать итеп тә тормый ди белгечләр. Шир йыктырмауның бер юлы яңадан вакцина ясату. Татарстанда Роспотребнадзор тәкъдиме белән 6-7 яшьлек балаларга аны кабат ясый башлаганнар. Хәзергә 30 мең кешегә кадаганнар. У нас в республике зарегистрировано 1290 случаев коклюша. Бүгенге республиканың бума ютелнең 1290 очрагы теркәлде. Шунысы бар, әлеге йогышлы шир билгеле бер вакытта артып, билгеле бер вакытта кимиде. Узган атна белән чагыштырганда хәзер авыручылар 25%-ка азрак. Шул ук вакытта авыручылар арту ковид кимү белән бәйле ди табиблар. Коронавирус пандемиясе чорында ул башка авыруларны басып торды диләр. Хәзер исә алар кире кайта. Бума ютел йоктыручылар да якынча 2017-18 елга авыручылар саны белән бер тирәдә тора икән. Рания Абдрахманова, Рамил Шайдуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников. Яңа гасыр каналы.
Татарстанда 13 декабрьгә кадәр замхайрир солкыннар көтелә. Бер атнага якын республикада һава температурасы нормадан 20 градуска түбән булачак. Бу безгә Арктикадан антициклон килү белән бәйле. Бүген төнлә һәм иртәгә иртән 27 градуска кадәр суытачак. Түбән урыннарда температура 32 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Көндез -18-23 градус булыр дип фаразлыйлар. Җомга төнендә урыны белән 35-кә төшәчәк. Замхайрир солкын Татарстанда киләсе чәршәмбегә кадәр сакланачак. Туман һәм бозлавык булу ихтимал. Идел буе белән бергә Урал, Сибир, Ерак көнчыгыш төбәкләре дә антициклон тәэсирендә булачак. Бүген Казанда күчмә котельняларның кышкы сезонга әзерлеген тикшерделәр. Алар салкында авария килеп чыгып, йортларга җылылык бирү туктатылган очракта ярдәм итәчәк. Хәзер республикада дизель ягулыгы белән эшләүче шундый 2 станция бар. Алар күп фатирлы 6 һәм 8 йортны җылылык белән тәэмин итә ала. Шулай ук бу котельняларны балалар бакчалары, мәктәпләр, хастаханәләр өчен кулланырга мөмкин. Станцияләрне республиканың теләсә кайсы районына алып барырга була. Аларны 5 ел элек Казанның Портовый урамындагы иске котельня җимерелгәч республика рәисе кушуы буенча алганнар. Әлегә ихтыяҗ булмаган, тик дөнья хәлен белеп булмый дип станцияләрне ел сайын тикшереп торалар. Бу котельняларны инде 1-2 сәгать эчендә тиз генә алып килеп һәм тоташтырып була инде эшләтеп җибәреп була. Бу котельняларны без әле кулланган булмады. Авариялар булгалыдыр, ләкин аларны коммуналь хуҗалыклар инде тиз арада үзләре ул аварияларны бетерәләр иде. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россиядә ташламалы ипотека программаларын даими гамәлдә калдырырга тәкъдим итте. Ул бу хакта Мәскәүдә Россия Дәүләт Советының төзелеш, торак коммуналь хуҗалык һәм шәһәр мөхите буенча комиссиясе белән Дәүләт Думасы комитетының уртак утырышында белдерде. Рөстәм Миңнеханов әлеге комиссияне җитәкли. Бүгенге очрашу вице-премьер Марат Хөснуллин катнашында узды. Йортлар күп төзелә, фатирларга ихтыяҗ булырмы? Ипотеканы ничек халык алырда итәргә? Киңәшмәдә яңгыраган фикерләрне Рүзәл Шәрипов тыңлады. Китайцы давно этим путем идут. Сейчас Индия приняла гигантскую программу развития инфраструктуры. Йорт, фатирлар, юллар, төрле социаль объектлар нәк алар халыкның яшәү дәрәҗәсен арттырырга, икътисадны җәелдерергә ярдәм итә. Шуңа хәзер безнең илдә төзелеш тармагы гел үсештә. Куда не едут, дороги все строятся. Чит илләрдә дә күпләп юллар салалар, димәк, бөтен дөнья шул алымнан файдалана. Без инфраструктура булдырып, илнең тулаем төбәк продуктын арттыра алабыз дип уйлыйм. Нәтиҗәдә халыкның тормыш дәрәҗәсе яхшыра, шуңа хәзер бу тармак икътисадның аерылгысыз бер өлеше булып тора. Мисалга Татарстанны китерәләр, быел республикада 3 миллион квадрат метрдан артык торак кулланылышка тапшырылачак. Бу яңа рекорд. Ихтыяҗны ташламалы ипотека программасы да арттыра. Россиядә быел торак кредитларын 61%-ка күбрәк алганнар. Әмма үзәк банк ставканы күтәрде. Шуңа күрә көзен сату кимеде. Марат Хөснуллин ставка артса да, ипотека күрсәткечен элеккечә калдырырга тәкъдим итте. Рөстәм Миңнеханов Казандагы 2 бүлмәле фатир бәясен мисалга китерде. Сегодня мы понимаем, что средняя стоимость двухкомнатной квартиры в столице нашей республики это 12-13 миллионов. Если мы не примем решение об увеличении размера кредита, как мы будем улучшать жилищные условия, если ипотека будет недоступна? Все эти, она работает до такой даты, она порождает ажиотаж. И я считаю, что надо сделать льготные программы бессрочными. Но если есть какие-то сложности, значит, как ипотека, там есть какой-то лимит. Хәзер Татарстанда 38600 гаиләнең торак шартларын яхшыртырга кирәк. Дәүләт программалары аша ел сайын аларның 1000-нә булышалар. Йортларны авылларда салу мәсьәләсенә аерым тукталалар. Шулай халыкны калдырып, анда җитештерүне җәелдерергә телиләр. Әмма анда социаль инфраструктура, юл, бакча, мәктәпләр кирәк. Необходимо сохранить программу «Стимул» и распространить механизм его действия на создание социальных объектов. И здесь и застройщики готовы принимать участие, софинансировать это строительство. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсе халык өчен әһәмиятле тармакларның берсе ди Рөстәм Миңнеханов. Алардан мөрәҗәгатьләр, дәгъвалар күп ди. Ул күп фатирлы йортлар белән идарә иткәндә дәүләтнең ролен арттырырга тәкъдим итте. В Госдуме эта работа идет, находится о внесении изменений процедуру лицензирования управляющих компаний. Тем не менее, не все там предусмотрено. Значит,
Но полумерами мы порядок не наведем. Вот к второму чтению я бы просил ужесточить лицензионные требования в части наличия материально-технических оснащений и квалифицированного штата работников. Рога капуты. Пора же наводить порядок. Торак коммуналь хуҗалыкны яңарту буенча федераль программа кабул итүнең нәтиҗәсе сизелә башлаган, илдә 300 объект салынган һәм төзекләндерелгән. Мәскәүдән Рүзәл Шарипов, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы. Казанда социаль ипотека программасы буенча төзелгән йортлардагы бер фатирга 400 кеше дәгъва кыла. Мондый ихтыяҗ күптән булганы юк иде, Дәүләт торак фонды белгечләре. Эш шунда ки, торак базарында хәл тотрыксыз. Үзәк банк төп ставканы арттырып тора. Социаль ипотека программасында ул 2007 елдан бирле 7% кына. Татарстанда социаль ипотека базарындагы вазгыять турында Илдар Сафиуллин. Бу кухонный гарнитурда без салучы атырган җиһазды урнаштырдык. Яңалыклардан инде шундый электрический плита тора-иде, хәзер отдельный духовой шкаф и отдельный варочный панель куйдык инде. Дәүләт торак фонды вәкиле яңа йортта көн күреш җиһазлары урнаштырылган фатир белән таныштыра. Кухняда гарнитур, электр плитәсе, савыт-саба юу машинасы, хәтта суыткыч та бар. Яңалыклардан инде бу фатирларда рәис республика әйткәнчә, кушканча без мебель урнаштырабыз. Шундый яңалыклар, үзгәрешләр кертәбез. Үзгәреш юыну бүлмәсендә дә кагыла. Элек социаль ипотека буенча тапшырылган йортларның диварлары бары тик буялган гына булса, хәзер күргәнебезчә анда заманча һәм зәвыклы плитәләр дә ябыштырганнар. Бу әлегә социаль ипотека программасы буенча төзелгән һәм җиһазландырылган шундый беренче йорт. Ихтыяҗ булса, киләчәктә дә бу юнәлештә эшләячәкбез диләр. Мәхәббәт торак комплексында шундый 72 фатир бар. Аларның хуҗалары әле билгесез. Объект конкурска куелмаган. Бер фатирга 400 кеше дәгъва кылачак диләр. Социаль ипотека программасы хәзер 1 квадрат метр 88 мең сум тора. Чагыштыру өчен 2021 елда 60 мең, 2022дә 75 мең сум булган. Бу бәя гадәти ипотекадан 2 тапкырга арзанрак. Квадратный метрның бәясе бүгенге көндә 88 мең тәшкил итә. Ул үзгәрми. Бер бүлмәлегә дә, 2 бүлмәлегә дә, 3 бүлмәлегә дә шул ук бәя 88 плюс менә бу бүгенге фатирлардан, бүгенге карый торган фатирларда аның бәясе артачак 300 яки 400 меңгә, потому что без анда кухонный гарнитур урнаштырдык һәм плитка ябыштырдык. Социаль ипотека программасы 2007 елдан бирле гамәлдә. Шул вакыт içендә 175 мең татарстанлы фатир алган. Салават күпер торак комплексында гына 40 меңгә якын кеше яши. Больницалар, мәктәпләр төзелә менә это самое. Әле менә бу икенче мәктәпне завод иттеләр. Бик яхшы инде. Яшьләр өчен бик яхшы. Фатирлар җылы, яхшы бөтен, если кирәк икән чакыртырга властьларны нитергә Үзәк банк тарафыннан процент ставкасы арттырылса да, социаль ипотека программасы тотрыклы эшли, чөнки банкларга бәйлелек юк диләр. Безнең 7% уелган иде 2007 елда, biz аны үзгәртмибез. Банковское финансирование кулланмаган аркасында без процентный ставканы 7%-та тотабыз. Үзгәрешләр көтелми. Первоначальный взнос дип әйтгәндә 10% шулай ук тәшкил итә. 28 елга хәллек кичектереп түләү мөмкинлеге бар. Мөрәҗәгать итте исполком Казанныкы, тагы где-то 2000-гә якын кеше торага Ширатка басарга исәпләре бар, төзелешне күбәйтегез дип. Татарстанда социаль ипотека буенча фатир алырга хәзер 3 меңнән артык кеше чират тора, шуларның 1 мең ярымы Казанда. Торак нигездә 3 ел эчендә бирелергә тиеш, акча күбрәк салсаң, тизрәк уту мөмкинлеге дә бар. Гомумән алганда, быел социаль ипотека программасында катнашучы 2885 татарстанлы өй туйларын үткәрә. Йортларның кайберләре яңа ел алдыннан кулланылышка тапшырылырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Медицина сулары белән абортларны туктату бик катлаулы. Сәламәтлек саклау министрлыгында бу мәсьәләдә шәхси клиникаларга басымны ничек аңлаталар һәм алар прокуратурага нәрсә дип мөрәҗәгать иткән. Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Владимир Путин Берләшкән Гарәп Әмирлекләре президентын БРИКС илләре саммитына чакырды. Ил президенты бүген эшлекле сәфәр белән Абу-Даби шәһәренә килде. Алар хезмәттәшлекне җәелдерү хакында фикер алышалар. БРИКС илләре саммиты киләсе елның октябрендә Казанда узачак. Анда 26 илдән кунаклар чакырылган. 2024 елда Россия әлеге халыкара вакыйганы оештыра. Без бу юнәлештә бергә эшләячәкбез. Сезне дә көтеп калабыз, диде ил президенты. Мне очень приятно, что Объединенные Арабские Эмираты начинают работать в системе БРИКС.
в 2024 году Россия председательствует в этой организации. Будем ждать вас на саммите в Казани в октябре следующего года. Бүгін Рүстем Миннаханов Мәскеуде узган Борис Тихомиров исемендәге премияны тапшыру тантанасында катнашты. Әлеге дәрәҗәле бүләк сәнәгать төзелеше һәм проектлау өлкәсендә эшләүчеләргә бирелә. Быел җиңүчеләр 6 номинациядә белгеләнгән. Беренче урын алучыга 800 мең сумлык премия каралган. Сәнәгать объектларын проектлауга керткән өлеше өчен номинациясендә Казанның Гипроне авиапром җәмгыяте коллективы бүләкләнә. Курчатов институтын сөкләндерү эше өчен. Премия тармакка кадрлар җәлеп итүдә дә файдалы диелде тантанада. Борис Тихомиров үзе дә оста проектлаучы булган. Бүген Россиянең мәгърифәт министрлыгы һәм Бердәм Россия партиясе капиталь ремонт программасына нәтиҗә ясады. Ил буенча 1384 белем учреждениесе яңартылган. 13 төбәктә программа тулысы белән үтәлгән. Мәктәпләрне төзекләндерү буенча Татарстан илнең иң алдынгы төбәге булып таныла. Бу хакта партияның генераль советы сәркатибы Андрей Турчак белдерде. Бу җыелышта видеоэлемтә аша Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнаша. Татарстанда 2022 елдан башлап 98 мәктәп төзекләндерелә. Быел 31 бинаны ремонтлау өчен 4 миллиард сум акча тотылган. Финанслар федераль һәм республика бюджетыннан бүленә. Безнең канал тамашачылар өчен яңа ел киченә мюзикл әзерли. Бу көннәрдә аның төп өлешен төшерәләр. Тамаша "Кайт әйдә Кыш бабай" дип атала. Рольләрне татар эстрадасының танылган җырчылары башкара. Салават Фәтхетдинов, Айдар Галимов, Илсия Бәдретдинова, Җәүит Шакиров һәм башкалар чын мәгънәсендә йолдызлы состав уйный. Узган ел ТНВ каналы Хәситә җырлы тамашасын әзерләгән иде. Быелысында Кыш бабай 24 елдан соң йокыдан уянып дөньяның ничек үзгәрүен күзәтә. Заманча дөньяда тылсымга урын калганмы? Шул серле дөньяга Лиана Бәхтиева да эләкте. Декабрь башланды, димәк, Кыш бабайга хат язырга вакыт җитте. Яңа ел кичендә тылсымга ышанырга кирәк диләр. Шуңа без дә хатлар язып, аны Кыш бабайга юлларга булдык. Мин теләкләрегез чынга ашмый Кыш бабайны кырладык. Исемегез Кыш бабай. Аңлашылды. Әтиегезнең исемен сорап торуда мәгънә юк инде алайса. Куркырга сәбәпләр юк, чынлыкта Кыш бабайны беркем дә урламаган. Бу бары тик безнең каналның яңа ел киченә мюзикл төшерүләре. Сценарий буенча яңа ел тылсымчысы арып йоклап китә һәм 2000 елны каршы алмыйча кала. Быел уяна да дөньяны танымый. Кыш бабайны Татарстанның атказанган артисты Илсур Муртазин уйный. Бу роль өчен ул сакалын кырган. Балалар бакчасында да Кыш бабай булган бар. Корпоративларда булган бар. Ә менә ТНВ каналында булган юк әле Кыш бабай беренче тапкыр. Мюзикл дәвамында тамашачы кечкенә, яшүсмер һәм үсеп җиткән кар кызын күрә алачак. Шуларның берсе җырчы Гөлназ Асаева. Әтиегезнең исеме һәм туган елыгыз? Набиуллина Алия Садриевна. Сначала растеряна, а потом ты уже как бы вот понимаешь, ты говоришь, нет, вы что? Иң авыр бирелгәне ул мин үзем халкым буенча әзрәк катырак, ә монда тулайым икенче персонаж, шундый яхшы гына, гел елмайып кына йөри торган, шул яга әзрәк кенә бәлки теге авыррактыр. Ярамый, ярамый, алай, ярамый. Илгиз Шәйхәзиев быел полиция хезмәткәрен уйный. Узган елны мин уйнадым җинаятчыны, бурны. Быел мин халык алдында үземне аклыйсым килә. Мин яхшы кеше. Һәм мин бусында бурларны, җинаятчыларны тотам. Полиция хезмәткәре буларак безнең образларыбыз да ике төрле булды. Бер-беребезгә ошаган түгел, һәрберебезнең үзенең бер тарихы бар, үзенең образы дип әйтик инде, үзенең характеры да башка төрле. Төшерү процессы Казанның истәлекле урыннарында һәм Иннополиста бара. Барлыгы 15 төрле майданчык. Казан матурлыгын күрсәтер өчен күбрәк тырыштык. Калган өлкәләргә йөргәндә безгә күбесе әйтә, менә Казан шундый матур, Казан шундый, Казан шундый. Шуңа күрә быел без Казан эчендә төшерәбез бу киноны. Бу безнең әкият форматында булачак. Безнең бик шундый астыр сюжетнырак булачак бу әйбер. Мин бүтән акчаларымда вакытында күчердем. Салават Фәтхетдинов та тәүге тапкыр җырлы тамашада катнаша. Ул IT оешманың җитәкчесе. Үзем өчен гомумән башка образда чыгыш ясыйм, чөнки тормышта героем белән охшашлык юк ди ул. Бер вакытта да теге офис алмады минем студиям бар инде, әлбәттә, ансыз мөмкин түгел, ләкин офислар белән, теге секретарьлар белән, приемнылар белән мин анда утыра торган кеше түгел.
Минем урным сахнада. Мюзиклның 31 декабрь көнне төнге сәгать 10-да безнең каналда карап булачак. Ләна Бәхтиева, Наил Абдуллин, Лейсан Сәетова, Яңа гасыр каналы. Тапшырубызны милли мәдәниятләр һәм гырь-гадәтләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген без Мари халкының урып җыешлары башлангач уздырыла торган Угинде бәйрәме турында сөйләрбез. Ул борынгы заманнардан ук үтәлә торган ялаларның берсе. Бу бәйрәм нәрсәгә багышлана? Юш Күгү Юмо кем ул һәм ни өчен бу көнне шәм кабызырга кирәк? Сорауларга җавапны Вероника Гайнетдинова белә. Без Казаннан 150 чакрым ераклыкта урнашкан Кукмара районы Синер авылында. Монда инде берничә гасыр Мари халкы яши. Алар гырь-гадәтләрен саклап, йолаларын үткәрә. Бүген Угинде милли бәйрәмнәре белән танышырбыз. Аны гаилә бәйрәме диләр. Туганнар бу көнне якыннары белән бергә үткәрү өчен кунакка ашыга. Угинде Мариларда яңа икмәк бәйрәме. У яңа гинде икмәк дип тәрҗемә ителә. Уңыш җыелган ашлык амбарларда бәйрәмне һәр йортта дугалар укып уздыралар. Элек-электән килгән бәйрәм инде ул. Безнең халык, Мари халкы, аны бер дә онытмый. Ел сайында без аны үткәрәбез. Бик рәхмәтле безнең великий белый бог Порошку Юмовызга ипсез яшәмәйбез. Менә үскән басуларда үскән җыеп алынган нигә ипиләргә икмәккә бик рәхмәтле. Бәйрәм көнендә мул табыннар әзерлиләр. Мария авылларында киндедеш күгү ойлый. Икмәк ил байлыгы диләр. Ела үткәргәндә өстәл түренә ипи белән шәм куялар. Зажигая свечу, вот с этим дымом наши молитвы. Бу юлада шәм яндыру мөһим. Төтен белән дугаларыбызны Аллаһ Тәгаләгә җибәрәбез. Безнең халык ул табигатьтә яши дип саный. И главный Бог находится на небе, и молитвы возносятся с дымом огня от свечи к нему на небо. Мариларда милли ризыкларының күбесе камырдан әзерләнә. Салмагинде Кагылё Команмилна. Команмилна безнең инде бик якын, бик яратып каршы алган дусларыбызга, күтеп алган дусларыбызга, кунакларыбызга инде шундый баш милли ризыгыбыз инде була. Команмилна 3 катлы куймак, ул арыш уныннан пешерелә. Табада беренче катлам кызгач, аның өстенә икенчесен салабыз һәм капкачын 1-2 минутка томалыйбыз. Икенче кат әзер булгач, өченчесен салалар. Күп катлы куймакны тагын берничә минут кыздырырга кирәк. Һәрбер халыктадыр инде ул бик тәмле ашамлык инде. Татарларда күбесенчә гаетләрдә пешерәләр инде. Олы гаетләрдә, Корбан гаетендә, Ураза гаетендә. Бүген Угинде бәйрәменә пешерәсез. Бүген инде мин тугандаш халык дип әйтимме, Марила без инде күрше авыллар. Бергә яшибез, тату яшибез. Менә алар бәйрәменә мин куймак пешерәм бүген. Шочинова, или Шочин. Верка Юмовлак. Иланы гадәттә улы кеше башкара, барсы да өстәл янына утыргач, ул шәм кабызып дуга укый башлый. Мул уңыш өчен рәхмәт сүзләре әйтә. Икенче елга яхшы һава торышы сорый, гаиләдәге һәрбер кешегә исәнлек, саулык телим. Татарча карт диләр итен димә, безнең әйтте миндә унаен диләр. Уважаемый должен быть человек. Бәйрәмләр үзгәргәндә, менә намаз диләр сезнеке, имә без молитва итәбез. Йыла буенча мәҗлесне алып баручы өстәл янындагы һәрбер кешегә икмәк бүлеп бирә. Беренче кисәк гаилә башлыгына яисә перкә, җитеш тормышта яшәүчегә тапшырыла. Угинде бәйрәме көнне Марилар изге җирләрендә дә йыла үткәрә. Синер авылында ул юкә агачлыгы, имән, каен, чыршы, нарат агачлары да аларда изге дип санала. Безнең главный ниләр инде Молени шунда бара 12 июльдә Петро дигәнләр, безнең Мариша Сүрем диләр инде. Шунда бик күп кеше җыела, кайсы берсләре килә алмасалар да, ашта булган вакытта да бу хотны ләкмәсә дә отпускылар алып кайта. Угинде бәйрәмен август башында урып җыешләре башлангач үткәрәләр. Октябрь ахырында ын тарттырганда Марилар инде зурлап, биеп, җырлап күңел ачалар. Вероника Гайнетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Сез шәршәмбе көн вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер реклама, аннары Рәдис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерәчәк. Ә мин сезнең белән саубуллашам.
Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Автотопливозаправщики «Хамелеон». Ты – это ты. Даже когда ты разный. Некогда сидеть на больничном? Проверьте здоровье ребенка в гемотест. Комплекс анализов «Неболейка». Общий анализ крови плюс антитела к коронавирусу. Всего за 290 рублей. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. В ленте с 1 по 14 декабря недели халяль. Скидки до 48%. Хлеб, пестричинка, по-купечески 39,90. Сейчас я покажу тебе магию правил дорожного движения. Правая рука вытянута вперед, и пешеходам разрешено переходить проезжую часть за спиной регулировщика. Со стороны левого бока разрешено движение трамваю налево, безрельсовым транспортным средством во всех направлениях. Со стороны груди всем транспортным средствам разрешено движение только направо. Со стороны правого бока и спины движение всех транспортных средств запрещено. Если руки регулировщика вытянуты в стороны или опущены, то со стороны левого и правого бока разрешено движение трамваю прямо, безрельсовым транспортным средством прямо и направо. Пешеходам разрешено переходить проезжую часть. Со стороны груди и спины движение всех транспортных средств и пешеходов запрещено. Рука поднята вверх. Движение всех транспортных средств и пешеходов запрещено во всех направлениях, кроме случаев, предусмотренных пунктом 6.14 правил, когда при поднятии регулировщиком руки вверх водители не могут остановиться, не прибегая к экстренному торможению в соответствии с правилами, и им разрешается дальнейшее движение. Новый проект «Татакбарсдом» – жилой комплекс «Новый свет». Место, о котором вы долго мечтали. 4-этажные дома, закрытые дворы, низкая плотность застройки. Здесь все свои. Современные планировки с патио и террасами. Квартиры от 17 700 рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. На все краски для волос скидка 40%. Только 2 дня. 6 и 7 декабря во всех магазинах «Улыбка радуги». Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Исәнмесез, студияда Рәдиз Гарипов. Татарстанда тагын да салкынрак булачак. Республика Арктика антициклоны йогынтысында кала. Һава температурасы сизелерлек төшә һәм аномаль салкыннар күзәтелә. Тулырак файдалы мәгълүматтан соң, бары тик яңа елга кадәр генә Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Арча, Биектау һәм Кукмарада болытлы, бераз кар фаразлыйлар. Бик салкын булачак. Көндез 20-25, төнлә 28-32 градус салкын. Буа, Апас һәм Кайбышта көндез -19-21, төнлә -26-28 градус. Аксуба, Яңа Шишмә һәм Чистайда болытлы, урыны белән кар, көндез -20-23, төнлә -26-31 градус көтелә. Яршаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы, урыны белән кар, көндез 22-24, төнлә 28-32 градуска салкыннар фаразлыйлар. Әлмәт Бөгелмә һәм Баулыда болытлы һава, урыны белән бераз кар, көндез 20-21, төнлә 26-30 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә аномаль салкыннар фаразлана. Зиядә болытлы, бераз кар, температура көндез -20, төнлә -26 градус. Болгарда көндез температура 17 градус тәшкил итәчәк, төнлә 22 градуска кадәр салкын. Алабугада тагын да салкынрак, көндез -22 градус, төнлә -29 градус.
Татарстан башкаласында да кышкы салкыннар күзәтеләчәк. Киләсе тәүлектә урыны белән кар явачак, көндез 20 градус, төнлә 25 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан күпкә югарырак, ул Төркемеш баганасының 773 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә, дымлылык 78%, җирнең магнит кыры тыныч. Беренчел мәгълүматлар буенча Татарстанда салкыннар киләсе атнада гына кими башлый. Әлегә менә шулар, сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов идем, мин сезнең белән саубуллашам.